Ні разу зашить мої алмани. Будо, Чаваш челги бурчухне, тенже путменде. Кодаму мелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру Габдулла Тукайның татар театрын үстерү юлындагы эшчәнлеге, шагыйрьнең театр дөньясына йогынтысы, Габдулла Тукай һәм татар театры тарихы дип исемләнгән экскурсия хакында. Театр тәүге адымнарыннан ук гомум кешелек кыйммәтләренә таянып, югары идеалларга хезмәт итә. Халкыбызда милли үзаң тәрбияләүдә дә аның өлеше зур. Габдулла Тукай исә үзе яшәгән чордагы милли театр сәнгатенә шактый йогынты ясаган, юл күрсәткән, әйдәп барган улуг шәхесләрнең берсе. Ул искиткеч шигырьләрдән тыш халык иҗатына, драматургия проблемаларына, сәйер труппасының беренче театраль куелышларына багышланган әдәби тәнкыйди мәкаләләр дә яза. Тукай беренче татар театры белгече дисәк тә ялгыш булмас. Ул театрның асылын, аның халык тормышындагы ролен тирән аңлаган. Әле профессиональ театр ачылганчы ук Тукай мәдрәсә шәкертләренең театральләшкән тамашаларында катнашкан. Хәтта бик күп сценарийларның авторы да булган. Аның егет һәм кыз таз әсәрләре бер төркем шәкертләр тарафыннан уйналган. Мәдрәсәдә шулай ук пәри туе дип аталган масса күләм тамаша уйнарга яратканнар. Анда барлык шәкертләр дә катнашкан. Алар төрле хайван образларына кереп, күңелле тамаша ясаганнар. Әлеге шәкертләр арасында киләчәктә театр йолдызлары булып кабынган Габдулла Кариев, Кәрим Тинчурин, Халил Әбҗәлилов кебек шәхесләр дә булган. 1905 ел революциясеннән соң алдынгы татар яшьләре беренче профессиональ театр труппасы оештыра. Казанда беренче тапкыр татарча спектакль яңа клуб бинасында 1906 елның 22 декабрендә куела. Бу Галиәскәр Камалның «Кызганыч бала» драмасы була. Шуңа күрә 1906 елның 22 декабре татар театрының туган көне дип исәпләнә. 1908 елда Габдулла Тукай беренче профессиональ татар труппасына күчеп йөрүче йолдыз мәгънәсен аңлаткан «Сәйяр» дигән исем бирә. Тукай «Сәйяр» труппасының Шәрык клубы сәхнәсендә уйналган һәр спектаклен карап бара. Аның өчен хәтта тамаша залында алдынгы рәтләрнең берсендә махсус урындык та куелган була. Тик Тукай ни өчендер спектакльләрне анда утырып түгел, арттагы урыннардан халык аша карарга ярата. Бәлки шагыйрь залдагыларның игътибарын үзенә тартырга теләмәгәндер. Тамашачы буларак ул сәхнәдә барган вакыйгаларны бик хисләнеп кабул итә. Тик ни өчендер ул «Сәйяр» труппасы спектакльләренә бары бер генә рецензия яза. Габдулла Тукай һәм татар театры тарихы дип аталган яңа экскурсион маршрутта төшерү төркемебез белән без дә катнаштык. Проектны Татарстанның Милли музее һәм Камал театры әзерләгән. Музей урнашкан бина Шамил йорты, иң матур биналарның берсе бит инде Иске Татар бистәсендә, ләкин менә бу театрга ул Тукай музее буларак кына түгел, Шамил йорты буларак кына түгел, ә биредә 1917 елда беренче стационар татар театр ашырга телиләр. Һәм менә шул нигездән инде, шул сүзләрдән башлап, безнең экскурсиябызга да нигез салдык. Бу стационар театр ашу теләге Габдулла Кариев туа. Беренче татар театрын оештыручыларның җитәкчеләренең берсе. Хәзер без әле аның шәхси әйберләрен дә күрәбез. Һәм менә ничек инде театр булырга теләгән бина, соңрак менә насыйп булган аңа Тукай музее буларак кешеләрне кабул итәргә. Һәм әлбәттә инде без үзебезнең бер залыбызны яңа экспозициядә театр тарихына тәкъдим иттек. Беренче нокта Габдулла Тукай әдәби музеенда беренче татар артистларының шәхси ядкәрләре белән таныштык. Шимбәчләр түгәрәгендә катнашкан кешеләрнең шәхси ядкәрләре дә Татарстан Республикасы Милли музее фондларында сакланып калган. Мәсәлән, күренекле революционер Сәйн Ямашевның хатыны Хадиша Ямашевның шәхси әйберләре. Ул беренче спектакльләрдә, иләрдә була торган спектакльләрдә уйнап, Шимбәчләр төркемендә катнашкан. Менә сез инде ул шәхси ядкәрләрне күрә аласыз. Беренче спектакльләр, программалар, афишалар да нәкъ менә биредә тәкъдим ителгән. Шулай ук инде сез биредә беренче театраль труппа, Сәйяр артистларының фотосурәтен дә күрә аласыз. Һәм Сәйяр исеменә килгәндә Габдулла Тукай
нәк менә бу театрга Сәйяр исемен ул биргән дип без саныйбыз инде. Шундый легендалар, истәлекләр сакланып калган. Сәйяр сәяхәтчеләр шәһәрләрдән йөреп спектакльләр куйганнар. Залның үзәгендә Тукайның театр шигыре дә эленгән. Әлеге шигырь бүгенге татар артистларының гимнына үрелгән. Ярый, ара киттек. Киләсе нокта шәхсән миңа аеруча да кызыклы тоелды. Тукай бик нык шаярга яраткан. Ул абонемент кенәгәсендәге теләсә номерга алып, үзенең шигырьләрен укый торган булган. Әйтегене реклама. Без ничек рекламировать итәбез, нәме? Һәм менә бер вакыт ул шулай беренче татар актрисасы Сәгип Җамал Гиззатуллина Волжскаяга да шалтырата. Һәм Волжская үзенең истәлекләрендә язып калдырганча Тукайга бик нык үпкәли. Ул шигырьдә чөнки үләсең дигәнрәк менә шундый күңелсезрәк юлларда була. Һәм сез дә шул телефон буенча шалтыратып карый аласыз. Әгәр ашыксагыз инде без шалтырату мөмкинлеген тамашачыларга калдырабыз. Һәм телефон үзе дә 15 минут сайын шалтырап, анда Тукай шигырьләрен яңгырап тора. Казанның иске татар бистәсендәге һәр почмакта Тукай изе яшеренгән сыман. Гүзәл Фәрдинова да бу сүзләрне тагын бер кат дәлилләде. Безнең экскурсиябез әлбәттә иске татар бистәсе урамнарыннан барачак. Һәм беренче урамыбыз бүгенге көндә Гатла Тукай исемен йөрткән урам. Гатла Тукайлар яшәгән. Алар бу урамнардан узган вакытта әлеге урамның исеме Екатеринская була. Әлеге урамга исемне бу урамның теге башындагы куелган Екатеринская Тихвинская ширкәвенә белән бәйләнештә бирелгән була. Һәм безнең музеебезнең каршында сез инде менә бу бинага игътибар итсәгез иде, барлап карый аласыз. Ул русча әйткәндә татарская учительская школа, татарча укытучылар мәктәбе. Бу беренче тапкыр 1876 елда ачылган һәм рус телендә белем бирелә торган, татарлар өчен белем бирелә торган мәктәп була. Һәм беренче спектакльләрдә менә шул бинада уйналган дигән истәлекләр сакланып калган. Чираттагы тукталышыбыз Кабан күле буенда. Сер түгел, Тукайыбыз әсәрләрендә әлеге күл шактый еш сурәтләнә. Бүгенге көндә зоопарк каршында Габдулла Тукай бүлмәләр арендалап тора. Ул җәй көне дача була. Һәм анда алар Әлисләр газетасы белән бергә күчеп 1908-9 елларда җәй көне шунда эшләр. Анда инде алар Кабан күле буенча теплоходка утырып бара торган булалар. Һәм беренче спектакльләрдә алар бит йортларда, биналарда гына түгел, бакчаларда уйналган. Мәсәлән, Панаев бакчасында Габдулла Тукай спектакльләр карарга йөргән. Бу турыда уенда язып калдырган, нинди спектакльләр караганнары да билгеле. Панаев бакчасы бүгенге көндәге Динамо урнашкан урында. Икенчесе менә шул теплоходта да музыкалар, әдәби кичәләр оештырыла торган була. Бәлки Тукай дачага барганда шундый кичәләрдә катнашкан булгандыр. Һәм икенчесе игътибар итә торган урын ул 1000 еллык бакчасы. 1000 еллык бакчасы урында шулай инде Тукай арендалап торган йорт була. Аның фотосурәте сакланып калган. Мин аны сезгә бүген күрсәтермен. Һәм кызганычка каршы, нәкъ менә шул урында, шул бинада, шул бүлмәдә яшәгәндә Тукайның бөтен әйберләрен урлап китәләр. Менә бу турыда инде Тукай аннан бик аянычлы фикерләр әйтә. Казанның Татарстан һәм Мәскәү урамнары киселешендә урнашкан Болгар номерлары кунакханәсе электән үк Тукай исеме белән бәйле булды. Нәкъ менә бу чатта Тукайның 40-нчы бүлмәсе булган. Һәм хәзерге вакытта анда 2 интерьер, берсе 40-нчы бүлмә интерьеры һәм икенчесе газета редакциясенең интерьеры. Чөнки Тукай эшләгән Әлисләр газетасында һәм башка бик күп газета журналларда беренче тапкыр нәкъ менә Болгар номерларында чыга торган булган. Гүзәл ханымга эчтәлекле экскурсия өчен рәхмәт әйтеп, юлыбызны дәвам итәбез. Киләсе нокта Шәрык клубы булыр. Татар профессиональ театрына нигез салучыларның берсе. Татарстанның ат казанган артисткасы Сәхип Җамал Гиззатуллина Волжская милләтебезнең асыл заты. Ул 1907 елда 14 яшендә Казанга Ильяс Кудашев җитәкләгән театр труппасына килә. Беренче уйнаган роле Кызганыч бала драмасында Шәфиқа образы була. Шул көннән алып Сәхип Җамал Гиззатуллина Волжская Сәйяр труппасының төп героинясына, сәхнәнең якты йолдызына үрелә.
Күр, нешек ерте құяр шықса, жиһанға нұр тұла. Қар күңіллер нұрланадыр, шықса Ғиззатуллина, деп Тоқай яңа бағышлап шиғыр яза. Үз вақытында артисткаға нешіндір тапшырылмай қалған bu әсәр шағир вафатынан соң оның қул язмалары арасынан табып алына. 1929 елда ғына бірінші тапқыр басыла. Мақтау сүзлеріне өте де саран болған Туры Тоқайның Волжскаяны құяш қадар құяшқа теңлеуі халық шағирінің bu актриса ижатын юғары бәйелеуі турында сөйлей. Сәйір труппасы артистлары арасында Тоқайның яқын дуслары да була. Шуларның бірсі Ғабдулла Хайруллин. Ол тарихқа Ғабдулла Кариф буларак кіріп қала. Кариф тәхәллүсін ise аңа Тоқай бирә. Драматург Галиәскәр Камал белән дә шагыйр яхшы мөнәсәбәттә була. Сәйір труппасындагы һәркем Тоқайны сәхнә сәнгате белгече дип санаган. Шагыйр еш кына спектакльләрнең репетицияләренә йөргән һәм үз төзәтмәләрен керткән. Кайчак премьердан соң рецензиялар белән чыгышлар ясаган. Пьеса һәм артистлар уенына төгәл, ышанычлы бәя биргән. Ғабдулла Тоқай театр турында классикларның фикерләрен өйрәнеп утырмагандыр. Ул әлеге сәнгатьне күңеле туйганча бәйләгән. Театр табигатендә гаҗәеп көч һәм матурлыкны күргән. Аның өчен бу тамаша гына түгел, халык мәктәбе булган. Шунысы кызык, ул Пушкин, Гоголь кебек үк театрны күңел ачу урыны гына түгел, иң беренче чиратта күңелне кузгату урыны дип санаган. Бөек руш шагыйре Александр Пушкин белән Тоқайның фикерләре тәңгәл килә. Олар икесе дә театр дөньяны объектив кабул итәргә һәм аны объектив чагылдырырга тиеш дип раслый. Шәрик клубы 100 ел вакыт узгач кабаттан торгызылган мультимедиа комплексы. Биредә заманча технологиялар ярдәмендә татар театрының тарихы чагылдырылган. Маркерлар, шушы маркерларда безнең татар театрын тудырган шәхесләр яшеренгән. Менә берәрсен шушы рәсемне күрешкә куйсак, 20 гасыр башы шәхесе үзе турында үзе сөйли башлый. Тәрҗемә бар, безнең мәгълүмат 3 телдә, татарча, русча һәм инглизчә. Һәр бер видео 4-5 минут көрәсе бара. Үзегез дә күреп торасыз, биредә һәр нәрсә заманча җиһазландырылган. Киләсе тукталыш вакыт елгасы. Һәм әлеге елга безнең шундый үзенчәлекләре үзәтәгә ияле. Сул кул белән уңга таба күрсәк, без елганың башына кире кайтабыз. Инде уң кул белән сулга таба керәбез икән. Без елганың агымын, авышын тизәйтәбез. Бүгенге көнгәчә ага әлеге елга мәгълүмат бик кыскача гына бирелгән, татар театрының тарихы бик зур һәм бик бай. Әгәр дә без тулай бөтен тарихын да күрсәтергә булсак, безнең бөтен комплекс шул вакыт елгасына торган булыр. Беренче катта күбрәк тарих булса, икенчесендә сәхнә һәм сәхнә арты күрсәтелгән. Биредә спектакльләрдән өзекләр дә уйнап тора. Бөек Тоқайыбызның рухы шаттыр. Татар театрының тарихы кадерле, бүгенгесе якты, киләчәге өметле. Шәрик клубы исә моның ачык бер мисалы. Тоқай образы язучыларны драма әсәрләре иҗат итүгә дә рухландырган. Әхмәт Фәйзи Тоқайны драма жанрында чагылдыручы беренче язучы. Автор 1938 елда Тоқай җаекта драматик поэмасын иҗат итә. Биредә Тоқай халык мәнфәгатьләре өчен көрәш юлында аяныч язмышка дучар ителгән шәхес буларак сурәтләнә. Бер елдан соң Әхмәт Фәйзинең Тоқай дип исемләнгән драмасы сәхнәләштерелә. Спектакль зур уңыш казана. Тоқай турында драма әсәрләре шактый күп язылган. Риза Ишмуратның «И мөкаддәс моңлы сазым», Туфан Миңнуллинның «Без китәбез, сез каласыз», Илдар Юзеевның «Очты дөнья читлегеннән», Әхәт Гафарның «Соңгы сәгать», Ибрахим Нуруллинның «Тоқай Петербургта» драмалары һәм трагедияләрендә шагыйр образын яңача сүрәтләргә омтылыш көчле була. Рабит Батулланың «Сират күперендә» исә Тоқайның соңгы айлары һәм көннәре сүрәтләнә. 1958 елда Ғабдулла Тоқай исемендәге дәүләт премиясе булдырыла. Ул һәр ел сайын Татарстан Республикасы президенты карары белән ил һәм милли мәдәниятне үстерергә күренекле өлеш керткән шәхесләргә тапшырыла. Театр дөньясында да әлеге премиягә лаек булучылар шактый.
Сәхнәдә Тукай ролен башкаручы артистларга да тукталып китик. СССРның халык артисты Габдулла Шамуков яшьтән үк Тукайны уйнарга хыялланып йөри һәм чын образ тудыруга ирешә дә. Шулай ук РСФСРның халык артисты Камал Ишенче һәм ТССРның ат казанган артисты Ибрахим Гафуров та Тукай ролен гаять оста башкаручылар буларак тарихка кереп калалар. Тукай образын гәүдәләндергән тагын кайбер артистлар: Илдус Әхмәтҗанов, Рамил Төхвәтуллин, Илфат Камалиев, Фәнис Кәлимуллин һәм башкалар. Кызганычка каршы Тукай бик иртә дөнья куя. Аның масштаблы фикере, туры сүзе, теләктәшлеге татар театр сәнгате өчен бик кирәк һәм мөһим була. Әмма ул юнәлеш биргән, күңел җылысын салган милли театр яши һәм бүгенге көндә дә бөек шагыйрьнең көче кергән реалистик традицияләрне дәвам итә. Музей белән театрның бәйләнеше нәрсәдә дигәндә 1986 елны искә алсак, һәркемгә аңлашыладыр. 1986 елда Шамил йортында Габдулла Тукай әдәби музее ачыла һәм 1986 елда биредә инде Галиәскәр Камал исемендәге театр эшли башлый. Менә шундый вакыт бәйләнеше дә әле безнең бу экскурсиябезне берләштереп тора. Экскурсия барышында Камал театрының түбәсенә менеп Казан үзәгенә хозурлану мөмкинлеге дә туды. Кабан көле, Шәрык клубы, университет биредә уч төбендәге шикелле күренә. Чыннан да менә милли музей белән без берлектә шундый кызыклы бер маршрут уйлап чыгардык. Тарихы да бар аның. Шулай карасаң, монда Казанда үзәктә дип әйтик, һәрбер җир тарихи урын. Һәм инде менә Тукай музееннан соң җәяүләп Шәрык клубына килергә, чөнки Шәрык клубында да Габдулла Тукай булган, Сәйяр труппасы бергә чыгышлар ясаганнар, ниндидер иҗатка күмелгәннәр. Без дә генә аны бүгенге тормышта бүген заманча җиһазлар белән аны зурайтабыз һәм күрсәтергә, җиткерергә тырышабыз тамашачыларга, шәһәр бигрәк тә кунакларына. Ә инде һәрбер кешенең сихри урын, ул Галиәскәр Камал театры урыны һәм театр гомумән сихри җир. Ә аның инде түбәсе тагын да кызыклырак, гади булмаган безнең түбә ул кыекча эшләнгән һәм һәрбер кешенең килеп карыйсы, менеп карыйсы килә шул түбәгә. Һәм бездәге менә бу маршрутта шундый мөмкинчелек тудырдык безнең шәһәр кунакларына, Казанда яшәүчеләргә. Җаегыз туры килсә, сез дә әлеге манзараны күрүдән баш тартмагыз. Милли музей һәм Камал театры мондый форматтагы чараларны даими үткәреп торырга ниятли әле. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Тукайның театр шигыре фәнни диссертация кебек. Ул әлеге шигыре аша театр бөек һәм чиста, ул иреккә, киңлеккә һәм бәйсезлеккә китерә дигән фикерне уздыра. Татар театры сәнгатенә карата мәхәббәт һәм горурлык хисләре уята. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Габдулла Тукайның татар театрын үстерү юлындагы эшчәнлеге, шагыйрьнең театр дөньясына йогынтысы, Габдулла Тукай һәм татар театры тарихы дип исемләнгән экскурсия хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенҗе путмейді. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.